Bütünübüzün de dersleri bitti mi? Elfiye Eyyupova 5 bala enisi, ailesi bilen 5. avulunda yaşay. Balalarının işisi Tüben Maqtamanın 1. mektebinde okuy. Avul 5-dan 12 şaqırım yiraklıkta. Tüben Maqtamada bilim biru derecesi yugarrak bulğanğa şulay yırtıp okutabız di Elfiye hanım. Molayım şuşu nedir mektebini tamamlagandan soň okutuşlar bilen bik tığınlık bulgandan soň Maqtama mektebine balalarını köçürüp şuşunda okuttırga dip özübizge söz koyup şuşunda birge bulduk. Hem yürüp şuşunda yırtıp okutabız balalarını. Иртен таксида жиберем, койтканда таксида койталар, отнасына 1700 ките. 2012 yılda 5. mektebin balalar sanı az dip başlangıçka kaldıralar. Ülkan sınıflarga kurşı Yaڭa Nedir avuluna yürüp ukur için avtobus bergenler. Ama şakty ota-analar özleri de Tüben Maqtamada işlegenge göre balaların eligi biste mektebine yırtırga bula. Yaڭa Nedir'de okutuşlar da jitmi dip zorlanalar. Benim molayım 9. klasstan gitti Nedir'den. Аңа ауыррак buldu da şu укырга, потому что көп okutuşlar bulmadı. 5. avulundan hazır biri de 35 bala yürüp bilim ala. Ota-analar balaların Maqtama mektebine birkitip, onlarını yırtу için Yaڭa avtobus marşrutu aşularını soruy. Если газель или хотя бы что-нибудь Газель такое яки было, башка допустим, транспорт именно, булса яхшы булыр иде. намного легче Күндә было. балаларны үзебезгә йөртеп укыту авырга туры килә. Күрше авылда гына мәктәп һаманда балаларны йөртергә автобус була торып та ата-аналар башка билим бирү учреждениесен сайлаган очракта яңа маршрут ачарга мөмкиннәрме? Бу сорау белән без районның мәгариф идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Әгәр дә автобуслар җитсә, мөмкин дип аңлаттылар безгә. Ежегодно, да, парк обновляется. В этом году мы уже получили 3 автобуса. Безнең автопарк ел сайын яңартыла. Быел 3 яңа автобус кайтты. Әмма алар искеләрне алмашка. Искеләрен яңартып бетермичә яңа автобус маршруты ача алмыйбыз. Хәзергә 5000 авылы балалары өчен Яңа Нәдер авылына автобус бар. Әлеге уку йортының күрсәткечләре яхшы, биредә барлык фәннән дә укытучылар бар. 18-19 елларда безнең кайбер фәннәрдән саммисатлар укытты. Бу безнең математика, физика фәннәреннән булды. Без инде бу проблеманы хәл иттек. Даже менә кайбер предметлар буенча без хәтта район буенча да безнең менә югары рус теле, җәмгыять белеме. Бу мәсьәләнең ике төрле шешелеше бар. Беренчесе 5. авылы балаларын Мaqtama мәктәбенә йөртү өчен автобус табу һәм ике арадагы күпер төзекләндереп биткәннән соң укучыларны әлеге транспортта йөртү. Яисә ата-аналарга күңелләренә ошаган мәктәпкә балаларын үзләре йөртү. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.